Спорт мастерлігіне кандидат Егор Горшков Елауыр мектебі шығарылышы. Қазір ол студент, аның зор спортқа yo'li шушы турнирда башланган. Бұл турнир меңа зор спортқа этергеч берді. Татарстан Республикасы біріншілігінде бірінші орын, бүтін Россия турнирында екінші орынны алдым. Дүния чемпионы болырға мақсатым шундай. Турнир тумышы белән шушы авылдан Татарстан Республикасының атказанган юристы Александр Оганев призына 9-нчы тапкыр үткәрелде. Мәктәптә укыганда ук спортны үз иткән меценат кеше ватанында сәламәт буын үсү яклы. Ачу тантанасында Александр Оганевка көрәшне үстергән өчен Татарстан Республикасы Билбаулы көрәш федерациясеннән кубок тапшырылды. Хотел, чтобы Балалар сәламәт яшәү рәвеше алып барсыннар иде дигән теләктә мин көчле рухлы, физик яктан, мораль яктан нык булып үссеннәр. Бу турнирны 9-нчы тапкыр үткәрәбез. Шул рәвешле үсеп баручы буынны сәламәт яшәү рәвеше алып барырга чакырабыз. 9 елга нәтиҗә ясасак, ул куанычлы, биредә шөгыльләнә башлаган 4 көрәшче, спорт мастерлыгына кандидат. Ә Юлия безнең авыл кызы, спорт мастерын үтәп, хәзер дөнья чемпионкасы. Хочу выразить слова благодарности от имени главы нашего района Алмаз Салимовича Ахмедшина, в частности Александру Сергеевичу Оганеву, за то, что он вот так заботится о молодом поколении. Келемге 70-ке якын көрәшче чыкты. Катнашучылар географиясе киң, Нурлатның 30лап көрәшчесеннән тыш, күрше тирә-як районнардан, Чебоксардан, Самара өлкәсеннән дә килгәннәр. Мы выставили свою команду. Безнең команда биредә беренче тапкыр катнаша. Абыйлы сеңеле Курасиевлар бүген бил алыша. Ярышта 2001 елгы һәм аннан кече яшьтәгеләр бил алышты, ә студентлар айрым команда булып көрәште. Шушы турнирда үсеп чыккан егетләр Вилдан Сәетов һәм Илья Алексеевның бил алышуы спорт сөючеләр өчен матур тамаша булды. Егетләр икесе дә спорт мастерлыгына кандидат. Тренерлары Расик Сәмигуллин. Борьба – это результат. Көрәш ул синең еллар буена шөгыльләнүеңнең, тырышлыгыңның, үҗәтлегеңнең нәтиҗәсе. Эти турниры, вот проверишь турнир. Бу турнирда үзебезне сынап карыйбыз. Тормыш үзе көрәш бит ул. Үзеңне җиңәргә, куркуны оныттырырга ихтыяр кеше нык булырга өйрәтә ул көрәш. Страх, чтобы пропал. Без күнегеләрне безнең расписание бар бит инде. Көндәлек мен Елауырга атнасына 2 тапкыр киләм. Калган көннәрне Чулпанда. Мен расписание тора, анда спортзал ишегендә алар аны беләләр. Чуваш көрәшәдәрәк. Ояк белән дә ярымда. Монда вольный стиль дип атала инде. Ирекле көрәш кебек инде. Үзелчә категорияләре буенча җиңү яулаучыларга мактау кәгазьләре, акчалата бүләкләр, урыннар алган командаларга кубоклар тапшырылды. Җиңүчеләр баскычында Елауыр Чулпан берләштерелгән командасы, 2-3 урынны алган Чистай, Әлки көрәшчеләр командалары да кубоклы булды.